Şunlarga dostlar нәрсәкәй менә бездә нидә һава күрәсезме? Шунарга сезгә антенналар куеп бирәләр, менә допустим, антенналар куеп бирәләр. Сез аны җимерәсез. Авылда бит инде сездә бит мин беләм, Башкортстанда яшәгән антенналар тотмый анда. Интернет тотмый кутагымда, утырасыз анда, блядь, 2G, 3G итеп. Сезгә 5G куеп бирәләр, антеннаны бәреп төшерәсез. Ну, сез нәрсә, долбоёбмы сез вообще? Дикий нахуй. Мен вообще ушым китте, блядь, шуны күреп, блядь. Сіз нәрсә, долгожители, что ли? Если вы хотите долго жить, куртакбашлар, еще раз повторяюсь, сугышка бармагыз. Сугышка бармагыз. Вот если сіз Украинага сугышка бармасагыз, все будет нормально. Понимаете? А если вы идете, блядь, умирать просто, а антенна, блядь, там не поможет вам, долбоебам. Понимаете смысл? Хуйней страдаете вы. Своей тупой головой, блядь.